Yoz isi, yoz temi deybiz. Mine bugün de burunlarını qıtıqlap kirdi ol. Tatmedia binası yanında kitap radiosu hizmetkarları şın beyram uyuşturgan. Mişte kıymak da pişireler. İşe kelgen kollegalarımızны şuşunday bir kadar soru көңелсез günni көңелlendirip жибәрү өчен дип uyuşturduk bayramны. Кешенең кайфын, күңелен күтәрә торган теләсән инде чара ул bayram, ул нәтиҗәле һәм кирәкле чара. Кыймакның комыры да бурынгыдан сокланып килгән махсус рецепт буенча ясала. Киштен koyup bir düşürüp bir көтеріп eşitken idi. Buna dürüsün etken vakitte vasiye pari sebebiyle bu. Yıl sayın uzdurlatırgan verem, kışlı uzat olup da dalayını yazın birisi vereminim. İş otnasının şulay temli boşlanıp gitüğü küplerinin köngüline hoş kildi. Dik matır bayram ol bizden teger babaylardan kilgen bayram şuna. Mesela matır uzduru уже Мындай günlerde яктырып китте günler шулай. Язны каршы алу, язны көтү ул зур вакыйга булган. Менә без шушы традицияны үзебезнең Татмедиада да кайтарга булдык. Менә Алла берсә тиздән язны каршы алабыз. Түбән Камада Нәүрүзне халык иҗаты йорты янында билгеләп үттеләр. Татар, башкорт, үзбәк, таҗик, Азербайҗан милләте вәкилләре килгән кунакларны милли ризык белән сыйлады, җыр бию белән кәефләрен күтәрде. Каждый год мы отмечаем. Ел сайын без Нәүрүзне шулай күңелле итеп каршылабыз. Өстәлләрдә сүмәләк, пылау тора, көрәш оештырабыз. Барысы да халыкның кәефен күтәрер өчен. Бөтенебез бергә булырга кирәк. Бөтенебез бергә. Kim bulsun? Urus mu, Tatar mı, Çuvaş mı? No, kaça millet var yer üstünde. Birge bulurlar gerek. Zeyde Növrüzge yerminke gürlettiler. Күңел нитили барда бар иде. Ите де камыр ризыгы, süt катыгы да. Килгән кунакларны кыймак һәм кайнар шәй белән сыйлап җибәрделәр. Нурлатта да Нәүрүзне билгеләп үттеләр. Бу бәйрәм уңаеннан өлкәннәргә аерым хөрмәт. Халыкка социаль хезмәт күрсәтү үзәгендә аларны мул табын белән көтеп торганнар. Өстәлдә сәламәтлек өчен файдалы бодай үсентеләре, хуш исле икмәк һәм әлбәттә Нәүрүзнең төп сые сүмәләк. Budayını mana şulay ürdürəbiz. Budayını mana şulay үргәч, аны мисарапкадан чыгарабыз, суда юабыз. Шу су белән unni qaynatабыз. Шу суның içige unni salып qaynatабыз. 21 мартка төрле сынамышлар бар. Мәсәлән, бүген суык икән, димәк, кыш әле китергә җыенмый, әмма иң мөһиме яхшы кәефтә булу. Чөнки нәрсә генә булса да яз үзенекен итәчәк. Алия Хәйретдинова, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы.